بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم بلغ رسالة ودى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاته حتى يأتيه اليقين Барча галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, ризыкландырып, идарә итүче Раббыбызга барча мактаулар, барча сәнәләр. Һәм үзебезнең кылган барча гыйбәтләребезне телдән булсынмы, йөрәктән чыккан булсынмы, әгъзалар булган, әгъзалар белән эшләгән гыйбәтләр булсынмы, барча изгелекләребезне барчаларына түкми чәчми, беркемгә дә өлеш чыгармыйча, фәкать Аллаһ өчен генә эшлибез. Аллаһ Тәгалә күрсен дип кенә, Аллаһ Тәгалә ишетсен, күрсен һәм разый булсын дип кенә шушы изгелекләрне эшлибез. Чынлыкта шушында җиңү, кардәшләрем. Чынлыкта менә шушында да инде мөселман кешегә, һәрбер кешегә җиңү һәм шушында файда. Һәм ни хәсрәт кеше шул, әгәр дә шул хәл изгелекләр кылып та, шул хәлле хәерле эшләрне кылып та, әгәр дә кешегә, кеше аны риялап эшли икән, кешеләр күрсен, кешеләр мактасын, кешеләр миңа бер сүз әйтсен дип, Кем дә кем шундый эшне эшли икән, ни хәсрәтле кеше бу кеше. Ни хәсрәтле бу кеше. Чөнки шул хәл изгелекләрне кылып, шул хәл хәерлекләрне эшләп, шул хәл садакалар биреп, әгәр дә аннан коры калса, Аллаһның ризалыгын да алмый. Әйе, кешеләр сине бер-ике көн мактар, аннан соң мактаулар бетеп, шушының белән бер әйберсез каласың. Ни хәсрәтле кеше. Әмма әгәр дә кеше барча гыйбадәтләрен Аллаһ өчен генә эшләсә, Аллаһ йөзе өчен, Аллаһ ризалыгы өчен җәннәткә ирешәм дип, Аллаһның ризалыгына ирешәм дип, җәһәннәм газабыннан котылам дип, шушы изгелекләрне эшләсә, ни бәхетле кеше. Аллаһ Тәгалә дә риза була. Һәм аннан соң кайчандыр булса да башка кешеләрен дә ризалаштырачак шушы кешедән. Хәтта башлангыч вакытта кешеләр риза булмаса да аннан, башлангыч рәвештә кешеләр хәтта аны риза булмаса да, хәтта башка кешеләр сәерсенеп карасалар да, нишли бу кеше, нишләп бу иртән торып нишләп йөри бу, әй, һәм э, тәнкыйтьләсәләр дә, Аллаһ дин тотканы өчен, Ләкин барыбер кеше Аллаһ өчен эшли, Аллаһтан куркып эшли һәм Аллаһ риза була һәм кайчандыр булса да кешеләрне дә ризалаштырачак. Әмма әгәр дә кеше кеше ризалыгын карый икән, кеше ризалыгын кайгырта икән, Аллаһның да ачуы чыгачак һәм Аллаһ Тәгалә ул кешеләрне кайчандыр булса да ул кешегә каршы куячак. Һәм бу безнең тормышта ни күп очрый шушы хәлләр. Ни күп очрый шушы хәлләр. Күпме кешеләр Аллаһ ризалыгын читкә куеп, кешеләр ризалыгын эзләп йөриләр, аларга охшарга тырышалар. Аллаһ та аннан разый булмый, ачулы була. Һәм кешеләрне дә аннан соң аңа каршы куячак. Һәм бу Аллаһның сөннәте бу җир өстендә. Шуның өчен дә кешеләр ризалыгын эзләү ул безнең максат түгел. Кешеләрне ризалаштыру ул гомумән ирешә торган максат түгел. Чөнки син бер кешеләрне ризалаштырсаң, башка кешеләр синнән риза түгел. Башка кешеләрне ризалаштырсаң, башка кешегә ошарга тырышсаң, башкалары синнән синнән риза түгелләр. Чөнки кешеләр күп һәм һәрбер кешенең кәефе төрледән-төрле, теләкләре төрледән-төрле. Аларның барча теләкләрен син юатып, барча аларның теләкләрен син карап бетерә алмассың. Әмма Аллаһ Тәгалә ул бер үзе һәм аның теләге дә бер генә, ул тели аның аңа гына гыйбадәт кылырга һәм аңа тиңдәшлекләр китермәскә, әйткәннәрен әйткәннәрен буйсынырга һәм тыелганнарын тыелырга, менә бу Аллаһның теләге һәм кем дә кем Аллаһның теләгенә иярсә, аңа аның ризалыгын теләп барча гамәлләр эшләсә, менә бу инде үзенең максатына ирешәчәк. Менә бу ирешелә торган максат. Һәм ул максатның азагы да хәерле була һәм мактаулы да була. Шушы җирнең хуҗасы булган Аллаһ Тәгалә һәм кабер тормышынданың хуҗасы булган Аллаһ Тәгалә һәм кыямәт көненең хуҗасы булган Аллаһ Тәгалә шушы бер Аллаһка син риза. Аллаһ риза була торган эшләрне эшлисең һәм өч дөньяда да патша булучы Раббыңа син риза булсын дип тырышасың. Һәм менә Аллаһ Тәгалә сине өч дөньяда да сине бәхетле итәчәк, сине саклаячак, сине бәла-казалардан, кайгы-хәсрәтләрдән, сиңа зыян тия торган хәсрәтләрдән Аллаһ Тәгалә сине, синең хуҗаң, Раббың, ул сине үзенең сак астына кертәчәк һәм үзенең рәхмәтенә кертәчәк. Әмма кешеләрнең ризалыгы ул, кардәшләрем, ул шушы дөньяда кала ул, бер-ике сүз ишетәсең аннан, ана шушының белән юкка чыга. Ни хәсрәтле кеше. Ни хәсрәтле кеше шул, кайсы шул хәерле изге эшләрне алар өчен эшләү. Һәм ни хәсрәтле кеше, әгәр син үзеңнең тормышыңны кешеләрнең ризалыгына төзесәң. Һәм ни хәсрәтле кеше шул, кайсысы шушы кешеләрнең теләкләренә, кешеләрнең нәфселәренә иярүче. Инде Аллаһтан сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безне бер үк шундый тормыштан кертмәсен. Аллаһ Тәгалә безне юнәлдерсен, Аллаһ Тәгалә безгә күрсәтсен шул тормышны, шул юлны, кайсы үзе разый була торган, җәннәткә, хәерлелеккә кертә торган шушы юлларны Аллаһ Тәгалә безне алып барсын. Һәм әгәр дә Аллаһ Тәгалә берсен хай кулга күндерсә, аны һичкем беркем дә адаштыра алмас. Ә кемне Аллаһ Тәгалә адаштырса, аны һичкем беркем дә туры юлга сала алмас. Менә бу сүзләрдә бик мәгънәле сүзләр бар, кардәшләрем. Бу сүзләрдә бу пәйгамбәребезнең сүзе. Кайчан пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сәхабәләргә вәгазь кыла торган булса, хөтбә сөйли торган булса, шушы хөтбә алдыннан шушындый хөтбәне кылган. Иннәл хәмдүлилләһ нәхмәдүһү нәстәгыйнүһү нәстәгъфируһ ва нәгъузу биллаһи мин шурури анфусина ва сәййәти әгъмалина. Мә яһдиллаһу фәлә мудилля ләһ ва ман юдлил фәлә һадия ләһ. Ва ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика ләһ ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ. Менә бу хөтбә. Һәм әлбәттә, менә бу хөтбәнең мәгънәсе бик зур, кардәшләрем. Уйлансак, фикерләнсәк шушы хөтбәнең мәгънәсендә, ая бик зур мәгънәсе. Һәм шуңа да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва аны һәр вакытта шуны укый торган булган. Үзен вәгазь алдыннан, мөселманнар нәсихәтләү алдыннан шушы хөтбәне укый торган булган. Иннәл хәмдүлилләһ, барча мактаулар Аллаһ Тәгаләгә. Чөнки ул гына лаеклы барча мактауларга. Әйе, хәтта берәр затны без күрсәк, ул ниндидер мактаулы эш эшләгән, зур өй төзегән, зур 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 э, байлыкка ирешкән, машиналар алган, яки үз кулы белән ниндидер хәерлекләр эшләгән. Ягъни мактаулы эшкә ирешкән. Әйе, ул мактаулы эшенә без аны мактыйбыз. Кара нинди эш эшләп куйган. Кара моның нинди алтын куллы кеше икәнлеген без аңа карап гаҗәпләнәбез. Һәм шуның эшенә карап аңа мактау әйтербез. Ләкин әгәр дә ул кешенең башка якларын карасаң, башка якларын күрсәң, бер дә мактаулы түгел. Башка якларын карасаң, мөмкиндер гаиләсенә бик дорфа карый. Башка якларын карасаң, мөмкин алдашадыр. Башка якларын карасаң, тагын ниндидер тискәре якларын син күрәсең. Күрәсеңме? Кеше тулы яклап мактаулы була алмый. Хәтта яра күз алдына шундый кешене китерик. Иң хәерле кешене мәсәлән, хәтта пәйгамбәребезне алыйк. Ул сыйфаты белән, әдәбе белән, әхлагы белән, тырышлыгы белән җир өстендә иң хәерле, иң үрнәкле кеше. Ләкин бөтен яктан да мактаулы түгел бит. Ул мохтаҗ, Аллаһка мохтаҗ. Ул мохтаҗ ашауга, ул мохтаҗ йоклап көч җыярга. Аның көчсезлеге, аның башка күпме кимчелекләре бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, адәми яктан булган кимчелек. Әмма Аллаһка килсәк, Аллаһка килсәк, ул бер дә кимчелексез. Бөтен яктан да мактаулы. Аллаһның нинди генә сыйфатын алма, бөтен яктан кимчелексез рәвештә мактаулы. Кимчелек табып булмый. Нинди генә Аллаһның исем сыйфатын алма. Әл-Алим, Аллаһ Тәгалә белүче. Аллаһ Тәгалә үткәннәрне белә. Һәм киләчәкне дә белә. Һәм хәзер вакытта нәрсә була? Анысын да белә. Һәм булмаган әйберне белә. Һәм булмаган әйбер әгәр дә булса, ничек буласы, булачагын да Аллаһ Тәгалә белә. Алла гына түгел, Аллаһ Тәгалә һәрбер кешенең, һәрбер хайванның, һәрбер җан иясенең йөрәгендә уй-фикерләрен дә белә. Алай гына түгел, җир өстенә күпме генә хәшәрәт, күпме генә бәләкәй-бәләкәй бөҗәкләр, бәләкәй нинди генә иң кечкенә размерда булган анда микроблар, анда нинди генә бәләкәй молекулалар булмасын. Алла Тәгалә һәрберсенең хәлен белә, һәрберсенә тәрбияли, һәрберсенә ризыкландыра һәм һәрберсенең хәлләрен белә. Һәм белә һәрберсенең кайчан туа һәм кайчан үләчәк, һәм нинди урында үләчәк, нинди урында туачак. Һәм белә һәрберсенең ризыгын микъдарын белә. Әлбәттә, бу сыйфатны без үзебезнең акылыбыз белән бар аңлап бетерә алмыйбыз. Ләкин Аллаһның гыйлеме шундый кимчелексез. Ничек кенә син эзләмә, аның кимчелеген таба алмыйсың. Аллаһның рәхмәтлек сыйфатын кара. Аллаһның ризыкландыру сыйфатын кара. Һәм һәрбер сыйфат исемнәрен кара. Аллаһ Тәгалә бөтен исем сыйфатларына мактаулы. Мактаудан әйтәбез. Берни кимчелексез дип әйтәбез. Иннәл хамдулиллаһ. Барча мактаулар Аллаһ Тәгалә үзе генә лаеклы. Нахмадуху. Шуңа да без аны мактыйбыз. Бөеклибез, зурлыйбыз. Чөнки ул гына лаеклы шушы мактауларга, даннарга, аны бөекләүдә ул гына лаеклы, ул гына лаеклы. Нахмадуху настаинуху. Һәм шулай булгач, шушындый сыйфатлар белән сыйфатлангач, кимчелекле сыйфатлар белән булгач, ул җирләрдә, күкләрдә хуҗа булгач, бөтен байлык, бөтен көч-куәт аның кулында булгач, Нәстәгыйнуху, без аннан ярдәм сорыйбыз. Без аннан ярдәм сорыйбыз, Раббым, ризыкландыр безне. Ярдәм сорыйбыз, Раббым, исән-сау безне иртән торгызып, исән-сауына көнне үткәрик дип аннан ярдәм сорыйбыз. Һәм нинди генә бер эшкә тотынмыйк, һәр вакытта без Аллаһтан ярдәм сорыйбыз. Ул гына сиңа ярдәм итә ала. Әмма әгәр дә башка башка кешеләргә карасак, алар ярдәм сорыйлар башка затлардан. Ничек кабер әһелләреннән, тәреләрдән, сурәтләрдән, агачлардан, ташлардан гаҗәеп хәл. Ул башка бөтен мәхлукатлар алар үзләре мохтаҗлар, алар үзләре Аллаһтан ярдәм сорыйлар. Ә ничек шундый кешеләр ярдәм сораучы заттан аннан үзеннән сорыйлар ярдәмне. Ярдәм сораучы заттан, ул үзе сорый Аллаһтан. Раббым, миңа иминлек бир, Раббым, мине рәхмәтеңә керт, Раббым, үзең җәннәтләреңә керт, Раббым, мине газабыннан коткар дип үзләре сорыйлар. Ә башка затлар шул сораучыдан алар сорыйлар. Кимчелекле заттан сорыйлар. Сорыйлар шул заттан, ул зат аңа бер нәрсә белән дә ярдәм итә алмый. Хәтта кыямәт көне хәле бер нәрсә белән дә ярдәм итә алмыйлар. Шуңа да без аннан гына ярдәм сорыйбыз. Нахмадуху настаинуху настагфиру. Ярдәм сорыйбыз аннан Аллаһның үзеннән генә. Раббымнан ярдәм сорыйбыз, Раббым, ярдәм бир безгә шушы җиңел булмаган дөнья тормышын син риза булганча аны үткәрергә. Сиңа хәерле рәвештә гыйбадәт кылырга, син яраткан, син разый булган эшләрне эшләргә ярдәм бир. Без үзебез булдыра алмыйбыз үзебез генә. Без кимчелекле һәм без көчсез. Шуның өстәвенә күп дошманнарыбыз бар. Үзебезнең эчебездә нәфсебез һәр вакытта ялкаулыкка, начарлыкка этәрә. Җеннәрдән булган шайтаннар начарлыкка этәрә. Кешеләрдән булган Шайтаннар безне начарлыкка этәрә, чакыра. Менә шу дошманнарга каршы Раббым безгә ярдәм бир. Безгә көч-куәт бир, ярдәм сорыйбыз. Унастагфиру һәм Раббым, синнән гафу сорыйбыз. Гафу сорыйбыз. Шушы кимчелекләребез сәбәпле. Бу тормышта яшибез, күпме кимчелекләр кылабыз. Күпме гөнаһлар кылабыз, аны санап бетергесез. Нинди җир өстендә кеше җан иясе булмасын, кешеләрдән, җеннәрдән, алар хаталы, алар гөнаһта. Бәлкем, фәкать аерылып тора, кемдер зур гөнаһлар кыла, кемдер гафу ителми торган гөнаһлар кыла, кемдер бәләкәй гөнаһлар кыла, кемдер мәкруһ эшләр кыла. Ләкин гомумән әйткәндә, барчасы да хаталы. Ләкин шуларның хәерлесе кем Аллаһ Тәгаләдән гафу сорый. Һәм кем шушы гөнаһлардан тыелырга тырыша һәм тыела. Һәм шуңа бу тормышта без яшибез. Аллаһның ризыкларын ашыйбыз, эчәбез. Һәм аннан ярдәм сорап, бу дөнья тормышын үткәрәбез һәм дөнья тормышында үткәндә хаталарыбыздан Аллаһтан гафу сорыйбыз. Ва настагфируху. Ва наузу биллаһи мин шурури анфусина. Һәм Аллаһ Тәгалә сынабыз. Аллаһ Тәгаләдән саклануны сорыйбыз. Аллаһ Тәгаләгә сыгынабыз, Раббым, эй Раббыбыз. Сакла безне үзебезнең начар ниятләребездән. Начар эшләребездән сакла. Әйе, менә шулай иттереп кеше дә бар шундый начар фикерләр бар. Начар ниятләр бар. Начар планнар бар. Менә шу планнарны, менә шу начар ниятләрне, начар эшләрне, начар эшләребезне Аллаһ Тәгалә сыгынабыз. Раббым, туктат безне. Раббым, безне алып барма шушы юлдан. Раббым, безне туктат шушы юллардан. Раббым, безне эшләттермә бу эшләрдән. Сиңа сыгынабыз. Саклап кал бу безнең начар ниятләребезне тормышка аштыртма. Начар эшләребезне тормышка аштыртма, дип Аллаһ Тәгаләдән без сыгынабыз. Ва наузу биллаһи мин шурури анфусина ва мин саййати а'малина. Һәм начар эшләребездән, начар эшләребезнең нәтиҗәләреннән, гөнаһларыбызның нәтиҗәләреннән Раббым безне сакла. Әлбәттә, гөнаһның нәтиҗәләре бик аяныч, бик тә куркыныч. Һәм шул гөнаһларның нәтиҗәләренең иң куркынычларыннан кеше гөнаһта туктый алмый. Менә игътибар гына итегез, кеше бер гөнаһ эшли башлый. Гади гөнаһ. Ләкин иң куркынычлыклары шуннан, кеше ул гөнаһта туктый алмый. Бәләкәй гөнаһтан башлый. Аннан соң ирешеп җитәчәк, барып җитәчәк олы гөнаһка. Чөнки гөнаһ шундый бер Ул магнит шикелле. Ул тартып алып бара сине икенче гөнаһка. Икенче гөнаһка сине тоташтыра. Кеше бәләкәй гөнаһ кыла башта. Чөнки ул олы гөнаһка барып җитә алмый. Мөмкинчелекләре дә юк, аның гыйлеме дә юк, аның хәйләсе дә юк. Ул башлый бәләкәйдән. Бөтен төр гөнаһны кара син. Ул зина булсынмы? Зина ничек башлана? Күздән башлана. Карыйсың, күзәтәсең. Анар теләк керә синең йөрәгеңә. Ана шул теләкне син тормышка аштыра башлыйсың. Һәм аралашырга, ул хатын-кыз белән аралашырга теләң туа. Анар бер сүз әйтәсең, ике сүз әйтәсең, хатлар язышасың. Ана исәнләшә башлыйсың, ана тоткала башлыйсың, ана бергә бер кала башлыйсың. Анасы иң, иң зур гөнаһсына барып җитәсең. Менә нәрсәдән башлана. Әле аның белән генә туктамый бит ул. Шушы хатын-кыз белән зина кылгач, ул туктамый. Тагы да зуррак, тагы да, тагы да, тагы да, тагы да бара. Һаман да төпкә, төпкә таба бара. Шул урлашуны кара. Кеше бихисап зур-зур әйберләр урлый. Ләкин ул бурлыкка барып җиткәнче нәрсәдән башлый ул? Иң бәләкәеннән башта. Башта мөмкиндер шырпы кабын урлый, бирми. Аннан соң тагы, тагы, тагы һәм шулай иттереп ул һаман да төпкә хәтле бара. Шулай иттереп без карасак, барча гөнаһлар шушылай. Һәм кеше бу гөнаһтан туктый алмый. Һәм бу гөнаһның тагы начар әсәрләреннән кешегә тәүбә китерергә иреклек бирми. Аңа аны җибәрми. Менә бу гөнаһлар кешене җибәрми тәүбә китерергә, үкенергә. Тотып тора. Йөрәге карала ул кешенең. Аллаһның аятларын ишетсә дә аңламый. Аллаһның аятларын күрсә дә аңламый. Ишетсә дә Аллаһның аятларын ишетмәгән кебек. Күпме гыйбрәтләр хәлләр күрә. Күпме нинди гыйбрәтле хәлләр күрә, күрә, ләкин акылга килми. Күпме гыйбрәтле хәлләр күрә, мәсәлән, урлашкан өчен күпме җәза алалар кешеләр, бар эләгәләр. Аракы эчкәнгә күпме бәла-казага ирешәләр, күрә ул аны. Шу Аллаһ Тәгаләдән тыш потларга гыйбадәт кылганнан соң Аллаһ Тәгалә ничек аларны һәлак итә, юкка чыгара. Һәм мәңгелек җәһәннәмгә әзерли. Ул аны күрә, ишетә, ләкин Уйламый. Уйланмый, чөнки аның гөнаһлары йөрәген каплап бетергән. Әни чит кебек тора. Үтеп керә алмый Аллаһның сүзләре. Хәтта аларга Аллаһның аятын укыганда да, Аллаһның аятын укыганда да алар ишетмәгән кебек. Күпме мәҗлесләрдә утырган булды. Аллаһның аятләрен, җир өстендә иң хәерле сүзнең, иң хәерле сүзне укыйсың. Ниндер анда кыйсса да түгел, ниндер анда хәбәрләр, яңалыклар да түгел. Ә сине барлыкка китерүче Раббыбызның Аллаһның сүзләрен укыйсың мәҗлестә. Һәм шушы Аллаһның аятләрен укыганда күзәтеп кенә кара. Мәҗлестә кеше утырганда менә мәҗлестә кеше утыра, күзәтеп кенә кара кешеләрне. Ничек алар тыңлыйлар ул Аллаһның аятларын? Кайберләре сәгатькә карый, кайберләре тизрәк бетсен дип әйтә, кайберләре аңа кызык түгел. Аңа кызык түгел. Аңа тизрәк шушы укулар бетсен дә һәм үзенең хаҗәтен, үзенең хаҗәтен үтәргә булсын. Ашарга булсын. Ни өчен соң аның йөрәге шушыңа, шу иң хәерле сүзгә үтеп керә алмый? Ни өчен? Ә бит Аллаһ Тәгалә аятләрдә күп урыннарда сөйли безгә, хәбәр бирә. Мөминнәрнең сыйфатлары Әгәр дә Аллаһ Тәгалә искә төшерелсә, йөрәкләре куркып кала. Һәм шуңа да, кардәшләрем, Шушы афәтләргә илтә торган гөнаһлардан безгә сак булырга кирәк һәм аның нәтиҗәләреннән сак булырга кирәк. Шушы гөнаһлар кешене хәерлеккә дә алып бара алмый бит. Кешене хәерлектән тотып кала шушы гөнаһлар. Ни өчен кеше хәерлеккә ашкынмый? Ни өчен кеше хәерлеккә ашкынмый? Чөнки һаман да шул гөнаһлар тотып тора, җибәрми аны. Һәм шул гөнаһларның афәтләреннән кеше үзе эшләп алган, үзе лаеклы булган җәзасына ирешә. Гөнаһыңны алдың, гөнаһыңны эшләдең, үзеңнең эшеңә күрә сиңа шундый җәза. Һәм кеше шушы эшенә карап, гөнаһсына карап, инде Аллаһ Тәгаләнең лаеклы, дөрес, гадел җәзасын ала, ала торган була. Яки дөньяда, яки кабердә, яки ахирәттә. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Вал акибату лил муттакин. Ва ла удвана илля аля залимин. Ва саллаллаху аля набийна Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Без Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи хутбәсендә калдык. Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи һәр вакытта шушы хутбәне әйтә торган булган. Иннал хамдулиллах нахмадуху настаинуху настагфирух ва наузу биллахи мин шурури анфусина ва мин сайyiати а'малина. Ман яһдиллаһ фала мудилля лах ва ман юдлил фала һадия лах. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә берсен хак юлга күндерсә, аны һичкем беркем адаштыра алмас. Ә кемне Аллаһ Тәгалә адаштырса, аны һичкем хак юлга, туры юлга күндерә алмас. Менә бу кардәшләрем Аллаһның сөннәте. Әйе, кеше бу дөньяда булган байлыкларга ирешә ала. Бу дөньядагы булган ләззәтләргә дә ирешә ала. Сәбәп, дөрес сәбәпләрен кылса, ул байлыгына да ирешә, ул эшенә дә ирешә, ул өйләнә дә, балалар, балалар булуына да ирешә ала һәм башка-башка дөньяда булган максатларга ирешә ала. Әмма хак юлда, туры юлда, Аллаһның риза булган юлда булуга монда инде Аллаһның теләге белән була торган әйбер. Фақат Аллаһның теләге белән була торган әйбер. Әйе, ризык та Аллаһның теләге белән генә ирешә. Һәм ул теләккә кәферләр дә ирешә. Хәтта Аллаһ Тәгалә ул кәферләрне теләмәсә дә, Аллаһ Тәгалә аларга ризыкны бирә. Әгәр ул кәферләр һәм мөселманнар яхшы, дөрес сәбәпләрен кылалар икән, дөньядагы ризыкка ирешәләр. Ниндиләрен телиләр, шуңа ирешәчәкләр. Аллаһ Тәгалә иркен кылды. Иң мөһиме дөрес сәбәбен кыл. Һәм әгәр дә Аллаһ Тәгалә теләсә, бирелә. Ә хак юл, туры юл. Бу инде бирелә, кем лаеклы бу хак юлга, туры юлга. Кем чынлап та йөрәгендә Аллаһка карата иманы бар булса, йөрәгендә әзме-күзме хәерлеге булса, менә болар Аллаһның рәхмәтенә ирешүчеләр. Менә менә болар инде хак юлга басучылар. Ягъни Аллаһ Тәгалә кешенең йөрәген шулай иттереп кешенең йөрәген хәерлеккә авыштыручы. Һәм бу факат Аллаһның рәхмәтеннән, Аллаһның сиңа биргән иң зур бүләгеннән. Һәм ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сәхабәләр белән Хандак чокырын казыганда, ничек ул Мөслим җыентыгында килә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, әгәр дә Аллаһ Тәгалә безне хак юлга салмаган булса, без беребез дә хак юлда булмас идек. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безне хак юлга, туры юлга салмаган булса, мә тасаддакна ва ма саллайна. Без садака да бирмәгән булыр идек һәм без намаз да укымаган булыр идек. Гомумән, мондый хәерлектә булмас идек. Моны пәйгамбәребез әйтә. Җир өстендә булган иң хәерле кеше әйтә. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә миңа рәхмәтен күрсәтеп, бу хәерлеккә мине кертмәгән булса, мин мондый хәерлектә булмас идем. Шулай иттереп, кардәшләрем, бу безгә күрсәтә, менә бу хак юллык, туры юллык, динә нык булулык, Аллаһтан булгач, менә Аллаһтан сорыйк. Аллаһтан сорау өчен өченгә Аллаһ Тәгалә безгә өйрәтә бик зур сүрә. Шундый сүрә безгә хәле булган кавымнарга бирелмәде ул сүрә. Ул Фатиха сүрәсе. Һәм шушы Фатиха сүрәсендә Аллаһ Тәгалә безгә бер дога өйрәтә. Иң зур дога диделәр аны галимнәр. Иң зур дога. Иң бөек дога. Хәтта җәннәтне сорауга караганда да Хәтта гөнаһларыңа истигъфар сорауга караганда да, җәһәннәмнән котылуга караганда да хәерлерәк шушы дога. Ә ул нинди? Иһдина сиратал мустаким. Раббым, хак юлга туры юлга күндер безне. Хак юлга сал. Син безне син риза булган, ярата торган туры юлга күндер безне. Һәм әгәр дә кеше Аллаһның риза булган юлына Керә икән, инде ул җәннәткә дә керәчәк, җәһәннәмнән дә котылачак һәм үзенең гөнаһларыннан тәүбә дә итәчәк. Әгәр дә монысы булмаса, аның тегеләре дә булмаячак. Шуңа да, кардәшләрем, һәр вакытта да Фатиха сүрәсен укыганда да, намаз саен укыганда, шушы аятның мәгънәсенә төшенеп, йөрәктән үк сорыйк, И Раббым, безне хак юлга, туры юлга күндер. Шул юлга кайсы син риза булдың, пәйгамбәрләр, изге бәндәләр, мөҗәһидләр. Һәм бер үк безне шул юлга салма, синең ачуың төшкән һәм адашкан кешеләрнең юлларына салма. Бер үк алар юлларында безне алып барма. Һәм хотбәнең соңгы сүзләре: Ва ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика ләһ, ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Һәм шәһадәт бирәмен, чынлыкта гыйбәт кылырдай лаеклы зат юк. Мәгәр Аллаһ үзе генә. Ул хакыйкатьтә дә шушылай. Бер зат та лаеклы түгел гыйбәт кылырга. Чөнки алар барчасы да синең кебек мәхлук, синең кебек мохтаҗлар. Әмма Аллаһ Тәгалә ул барлыкка китерүче бер әйбергә дә мохтаҗ түгел. Бәлкем барча затлар аңа мохтаҗлар. Шулай булгач, ул гына лаеклы аңа гыйбадәт кылырга. Ул гына лаеклы аннан хаҗәтләреңне сорарга, ул гына лаеклы барча гыйбадәтләргә. Һәм бу Аллаһның хас үзенә генә лаеклы булган хак. Һәм бу хакка беркем дә беркем дә керми. Бу хакка беркем дә керә алмый. Бу Аллаһның үзенә генә хас булган хак. Һәм кем дә кем шушы хакны үти икән, инде ул җәннәтле булачак һәм мөмин мусульман булачак. Ә кем дә кем бу хакны үтәми икән, нинди генә изгелекләр кылмасын, күпме генә садакалар таратмасын, күпме генә башка затларга, мохтаҗларга, ятимнәргә булышмасын, аның ул изгелеге изгелек булмый. Ни өчен? Чөнки ул иң зур хакны, иң зур изгелекне үтәмәде. Һәм кемдә кем шул иң зур изгелекне үтәмәсә, аннан түбән булган изгелекләр берсе дә чутка саналмый. Ничек ул чутка саналсын, кайчан син иң олы хакны үтәмәдең? Иң бөек хакны үтәмәдең. Ә астагы хакны үтәү сиңа нәрсә ярдәм бирә ала? Һәм шәһадәт бирәмен, чынлыкта Мухаммәд ул Аллаһның җибәргән илчесе, аның пәйгамбәре һәм аның колы. Һәм менә шул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва шул хөтбәне һәр вакытта сөйли торган булган, җиткерә торган булган, хәтта сөйләр алдыннан мусульманнар искә төшерсеннәр үзләре нинди халәттә һәм без нәрсәгә иман китергәнбез һәм Шулай иттереп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи алдан ук үзенең сәхабәләрен әзерләгән, сөйли торган хөтбә алдыннан. Инде Алла Тәгаләдән сорыйбыз, Алла Тәгалә безнең кимчелекләребезне, гөнаһларыбызны гафу кылсын, үзенең рәхмәтенә кертсен һәм берүк-берүк икенче юлга, Аллаһ риза булмаган юлга берүк Алла Тәгалә безне кертмәсен. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار غفرانك ربنا وإليك المصير وأقم الصلاة.